Selam dostlar. Efirde yeniden Yıldızlık mizgilleri tapşırığı. Hem biz garettəgəşə sizni Sazviz Yıldızlık Festivali hareketinde köp yıllar davamında qatnaşıp festival Yıldızlık hareketine köp ülüş kürtüşü yıldızlıklar bilen tanıştırığına devam ederiz. Siz hazır iken biz de hazır. Alğa tarixqa yol tutayıq. Dostlar, bizning vaqtlicha studiyamiz Shapshi avlida Beyikdov rayonida o'rnashdi. Ham bu sahnada Shapshi madaniyat yurti sahnasida Jida rayonidan salatli bolalar kuch sinashdi. Buning turida siz Sazviz Yıldızlık gala konsertidan bilirsiz. Biz Yıldızlık mizgillari topshiruvini kiri aylanib qaytamiz. Ham mening yonimda Sazviz Yıldızlık festivalida 13 yıl davomida qatnashib, zo'r natijalarga erishuvchi Orsha yigiti bosib turadi. Munir Mardanov. Tanish bo'lasiz. Munir Mardanov kichkinadan chirli. Ona rayonda sportchi ham shirchi yigit bo'larak bilinadi. Ikki shug'ulni da birlashtira turgan kishilar sirek. U esa borisida da ilgari ham eng muhimi buldiraq. Mana shunday salatli yigit Sazviz Yıldızlıkda ko'p yillar davomida shig'ish yasay. Ham har vaqt o'ng'ishli. Asarin Munir. Munir, selam. Ayşemsiz. Munir, seni de topshiruvimizda ko'ribizga biz bek shod. Albatta, seni kichkina yigit bo'lib, sen bizning esimizda. Mana bugun endi sen shun er yigit bosib turasan. Ham endi seni Sazviz sahnasida 14 yil davomida ko'rib, u bizning ko'zlar uchun moy ko'ngil uchun moy bol deb aytamiz endi. Aydala so'ylab bir bizga mana ijod yo'luna nechik bosding sen? Jirchi bo'lirga qachon o'ylading? İcad yoluna men aniyim yordamida bosdim. 4 yaşımda men bek qatı Savat Fatihdinovning jırlarini tinglaydim. Ham anga qo'shilib jırlaydım. Ani meni ko'rib olib, meni azmas bu salatlarni orttira boshlagan, jırlata boshlagan. Ham 6 yaş vaqtda menga ol meni shusha festivalga olib kelgan, ham jırlatырга bo'lgan. Ol 2007 yıl. Ham men de birinchi tapqir shol yilni o'rin yo'lagim. Hey, hey,
беренче тапкыр сине созвездие сәхнәсенә әниң алып килде. Әйе. Шулаймы? Аннары соң инде уңышка ирешеп, синең күзләрең ялтырый башлады, җырга мәхәббәтең кызды, көчәйде. Димәк, шөгыльләнергә кирәк, җитәкче кирәк. Ни эшләдең? Каян эзләдең? Каялардан таптың? Башта мине әни Этнә музыкаль школ мәктәбенә җибәрде. Әйе. Һәм анда бераз укыганнан соң әни мине Арчага илтергә уйлады. Ул 7 яки 8 яшь тирәсендә мине әни Арчага алып килде. Һәм хәзерге минем укытучым Гүзәл Марселовна аның ярдәменә бик күп әйберләргә ирештем, уңышларга ирештем. Минем талантлы балаларым күп, әлбәттә. Әмма шундый перспективаларның берсе чыннан да Мөнир. Ул безнең Владимир Спиваков исемендәге Мәскәү хәйрия фонды стипендиаты булды да бит әле. Һәм Гүзәл Марселовна мине җырлатып карады. Һәм минем белән эшләргә риза булды. Дәвам итәргә булды. Минем күбрәк тегесәләрне ачарга һәм ул мине бик күп әйбергә өйрәтте. Бик күп файдалы алымнарга өйрәтте. Менә аның белән созвездие йолдызлык сәхнәсенә чыгу ничек? Үзеңне ничек хис иттең? Инде профессиональ җитәкчең булганда. Ул вакытларны мин дөресен әйткәндә хәтерләп бетермим, ләкин мин уйлыйм, минем ишемдә дулкынланулар булмагандыр дип уйлыйм. Әзрәк булгандыр дип уйлыйм ул вакытта. Дөресен әйткәндә, минем хәтеремдә, син сәхнәдә кечкенә генә кәләпүш киеп басып торган менә сүрәт. Нинди ел булган икәнен дөресен генә хәтерләмим, тик минемчә безнең видео архивта ул чыгышлар бар. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, тапшыруыбызның төп герое
Орша егете Созвездие Йылдызлык фестивалендә вокал соло номинациясендә күп санлы җиңүләргә ирешүче Мөнир Марданов. Һәм инде гадәти булган сорау Созвездие Йылдызлык фестиваль хәрәкәте белән бәйле булган иң якты мизгелләр, иң истә калган вакыйгалар Мөнир өчен нинди? Әйдәгез сорыйк. Мөнир, рәхим ит, җавап бир бу сорауларга. Минем фестиваль белән бәйле күңелле вакыйгалар бөтен сәхнә артында булды. Һәм аларның берсе мин бик кечкенә вакытында, әле баштагы елларда катнашкан вакытта, мин әнием белән сәхнә артында торайым. Һәм мин озак әзерләндем, сүзләрне кабатладым. Һәм менә вакыт җитте чыгарга сәхнәгә, мин кулда микрофон. Һәм музыка башланды, мин чыгып барган вакытта борылып әйдән, әни мин нәрсә җырлыйм әле дип сорау бирергә булдым әни. Һәм уңышлы башкарып чыкты маңа карамастан ул җырны. Икенче вакыйга ул инде ел сайын дәвам итә, ул традиция кебек булды, бер тапкыр булды һәм әле дә бара. Мәсәлән, бүген дә сәхнә артында Гөл Алсу апай, ул үзе бер безнең өчен, минем өчен талисман булып тора. Һәм чыккан сайын җырларга ул әйдә, җырлап чык, әйбәтләп. Давай. Менә шул сүзләр белән. Уңышлы килеп чыга. Гел, уңышлы килеп чыга. Дуслар, Алсу апай, тамашачылар, йолдызчыклар аны һәрберсе дә белә. Алсу апай ул безнең бош администратор һәм инде Созвездие Йылдызлыкта катнашучы егетләр, кызлар өчен менә Мөнир әйтмешли талисман. Atlandım atının biline, gittim German şiirine. Atlandım atının biline, gittim German şiirine. German şiiri kara ulen, elle koydum elle ulem. German şiiri kara ulen, elle koydum elle ulem. Sarı kayış dilimi geller bizinin atları dağına. Sarı kayış dilimi geller bizinin atları dağına. Yerden dursam iki gözüm sizinin yanları dağına. Yerden dursam iki gözüm sizinin yanları dağına. Yaşığa eğlenip, oka bulutqa beylenip. Bu yaşığa eğlenip, oka bulutqa beylenip. Şiğu bilen son selamet qaytsam idi eğlenip. Şiğu bilen son selamet qaytsam idi eğlenip. Мөнир, менә хәзерге көндә син нәрсә белән яшисең? Укуны дәвам итәсеңме? Кайларда укыйсың? Нәрсәгә укыйсың? Хәзерге көндә мин Арча педагогия коллеҗында укыйм. Анда мин музыка укытучысына укыйм, музыкаль факультетта. Һәм вокал һәм баян белән шөгыльләнәм, инструмент уйныйм.
Tağda yigit jırla bulsa kız yigirip barışı şıgar. Tağda yigit jırla bulsa kız köngülün işik şıdar. Yigit gider yıraklarga izlerini yangır yuvar. Kız günü sayın şilek asır oğul başına şıgar. Kız günü sayın şilek asır oğul başına şıgar. Güdüme dip urder kızları anın kungele şuvar. Yangır tugel göz yaşları kızının irinin yuvar. Yangır tugel göz yaşları kızının irinin yuvar. Umda yollar sulda yollar koytmişan işek şılar. Dağda yigit jırla baytır kız yigirip barışı şıgar. Dağda yigit jırla baytır kız yigirip barışı şıgar. Kız yigirip barışı şıgar. Демәк, син берничә вакыттан, берничә елдан үзең балаларны тәрбияләп, үстереп, музыкага өйрәтеп, сәхнәгә чыгара аласың. Дөрес аңлыйммы? Алла берсә шулай дип өметләнеп калам. Ә менә бүгенге көндә син фестивальдә катнашасың. Рәхмәт сиңа фестивальне онытмаганың өчен. Кем белән әзерләнәсең син? Шул музыка көллиятендә әзерләнәсеңме? Юк, мин Арча педагогик көллиятта укуга карамастан, мин барыбер үземнең беренче укытучым белән, Гүзәл Марселина белән, һаман да шул укытучы белән әзерләнәм. Һәм мин аңа бик рәхмәтле. Ә менә әйт әле, кичкенә вакытта катнашу бик истә калмаса да, менә хәзерге көндә катнашуның аермасы нәрсәдә? Фестивальнең үсеше сизеләме? Нәрсә әйтә аласың моның турында? Хәзерге вакытта фестиваль минем уйлавымча бик зур һәм ул бик күп. Татарстанда гына түгел, Россиядә гына түгел, мин уйлыйм, аны башка илләрдә дә танылгандыр дип ышанам. Һәм ул елдан ел тагын да яктырак, матуррак булып безнең районнарыбызга килә. Димәк, катнашырга теләк елдан ел көчәя, дөрес аңлыйм. Әйе. Ә менә дуслар бармы синең менә фестивальдә? Танышкан егетләр, кызлар, хәзер аралашасыңмы? Әйе, әлбәттә, ул дусларның берсе Азат Кашапов, ул иң истә калган минем дустым. Ялгышмасам, ул конференц булып катнаша. Ел сайын минем кебек катнаша. Һәм мин аның белән танышуыма бик шат, без аның белән бик күп әйберләр күрдек. Һәм бергә Кырымга лагерьга бардык. Анда сөйләшүләр һәм күңелле мизгелләр бик күп булды аның белән. Һәм Мәскәүгә бардык аның белән. Шулай. Мәскәүдә концертка бардыгыз. Белмим, Путин юлкысына шунда калган. Юлкыла. Юлкыла.
әлі келдім сағынып. Сіз достарым мұнда болғанға, сіз достарым мұнда болғанға, көңілім аманға толғанда. Жарлық достар, жарлық жыр бейді, изгі қистергінна ұята. Ұнаттыра тұрмаш мәшақатын, уайымсызларыны да ойлата. Жарлық достар, жарлық жыр бейді, изгі қистергінна ұята. Ұнаттыра тұрмаш мәшақатын, уайымсызларыны да ойлата. Ұнаттыра тұрмаш мәшақатын, уайымсызларыны да ойлата. Ұнаттыра тұрмаш мәшақатын, уайымсызларыны да ойлата. Менә шулай, дуслар. Елдан-ел без шатланабыз, йолдызчыклар саны арта, ә чын йолдызчыклар алар елдан-ел Созвездие йолдызлык фестивале белән калалар һәм елдан-ел катнашалар. Мөнир Марданов шуларның берсе. Һәм без әңгәмәне аның белән дәвам итәбез. Мөнир, синең тормышыңда җыр аерым бер урын алып торганны без аңладык. Тик җырдан башка тагын берәр хобби, тагын берәр яраткан шөгыльләрең бармы синең? Әлбәттә бар. Шулай ук менә шул җырларга барган көнне, Гүзәл Марселна беренче көнне, ул мине җырлатып чыгарды. Һәм мин ул бүлмәдән чыгып барганда, Эльза Люцаровна, Арчаның Ариэль коллективы руководителе мине күрде дә, "Энем, синең биергә дә теләгең юкмы?" дип сорады. Һәм без аның кабинетына барып карадык. Һәм мин әйе дидем, һәм ризалаштым. Һәм бер дә үкенмим ризалашканга биим дип. Күрешергә, серләшергә, биргә дип килгәнбез. Ойламада, ыялмада тормыйбыз, әйдә карап. Егетләрме, кызлар микән, кемнәр икән устара? Бас, бас, әйдә бас, бибием туктама. Төнне буе күңел ач, ая күрә йоклама. Бас, бас, әйдә бас, бибием туктама. Төнне буе күңел ач, ая күрә йоклама. Була битәшәк, әйләнеп китә башлар. Оста шул безнең татар. Бер генә ул яшь вакыт, биеп калырга ашык. Үкенергә калмасын, аяклары талмасын. Бас, бас, әйдә бас, биеп туктама. Төнне буе күңел ач, ая күрә йоклама. Бас, бас, әйдә бас, биеп туктама. Төнне буе күңел ач, ая күрә йоклама. Микән әллә калган күләгәләрдә? Нигә безгә күләгә дә йөрмәде? Булмаса биеп алып, үзе безнең көйләргә. Бас, бас, әйдә бас, биеп туктама. Төнне буе күңел ач, ая күрә йоклама. Бас, бас, әйдә бас, биеп туктама. Төнне буе күңел ач, ая күрә йоклама.
Ариэль бию төркеме Орша шәһәре. Һәм дуслар, сизмидә калдык, ярты сәгать вакыт үткәнен. Шуңа күрә безгә саблашырга кирәк. Мөнир, тапшыру ахырында гадәттәгечә безнең кунагыбыз тамашачыларга, катнашучыларга, җитәкчеләргә, иҗат сөючеләргә теләкләр юлый. Хәзер сезнең чират. Рәхим итегез. Мин шушы фестивальдә катнашучыларга һәм катнашачак һәм катнашканнарга уңышлар телим. Кемнәр анда катнашкан, мин алар өчен бик шат. Алар юкка гына катнашкан дип уйламыйм. Бу фестивальнең чынлап та зур мәгънәсе бар. Катнашкан кешеләрнең һәрберсенең күңелендә, гомерендә зур мәгънә уйнагандыр дип уйлыйм шушы фестиваль. Һәм калган катнашучыларга уңышлар телим. Менә шулай дуслар. Уңышлы булыгыз, фестивальдә катнашыгыз, үзегезне тыңлагыз һәм әти-әниләрегезне яратыгыз. Исән-имин булыгыз. Без сезнең белән саулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.